Dostlar, bugün sizning bilen яңа форматлы күргәзмәгә юл тотабыз. Арткылы медиа санлы сәнгать үзәгендә ясалма интеллектның сәнгатькә карашын мультимедиа күргәзмәсендә күрсәтәләр. Күргәзмәнең урыны Баумана урамы башында Кольцо сәүдә үзәгеннән ерак түгел урнашкан. Адресы Пушкин урамы 17 санлы бина. Керү бәясе бер кешегә 400 сум каралган. Ял көннәрендә эшсезрак була. Студентлар һәм күп балалы гаиләләргә ташламалар бар. Машина куярга шунда кырыенда эшкәрәк кирсәң, ябык парковка каралган. Бер сәгатенә 50 сум алалар диделәр караучылар. Нәрсә соң ул мультимедиа күргәзмә? Бер зур бүлмәдә 360 градуста мультимедиа инсталляциясе проекциясе күрсәтелә. Ясалма интеллект бу күргәзмәдә тамашачының бөек рәссамнар ясаган образлары дөньясына чумдыра торган экраннардагы рәсем генә түгел, үз фикерен, карашын ишеттерә. Кешеләргә йомшак пуфиклар иркенләп утырып сокланырга мөмкинчелек бирә. Бүлмәнең гомуми мәйданы 650 квадрат метр тәшкил итә. Теләсә кайсы урынга утырсаң да, бик яхшы күренә. Без мондый күргәзмәгә беренче тапкыр эләктек. Анда 2 тамаша узды. Беренчесе Леонардо да Винчи генийның сыры, икенчесе Сәнгать 2.0 нейрорәссам дип исемләнгән. Минем фикер шундый, бу күргәзмәнең эффекты беренче тапкыр 3D күзлек киеп, зур кинотеатр экраныннан фильм караган сыман. Шәп, искиткеч шәп дуслар. Яңа хисләр сезне монда көтә. Мөмкинчелегегез булса килеп күреп китегез. Киләсе күрешкәннәргә тиклем хушлашам. Безне караганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Язылырга онытмагыз. Тормыш.